Хайырлы сәғәттә эфирда Ишимбай яңалыктары, студияла Алина Садреддинова. Иң тәүдә сығарылыштың төп темалары хакында кыскасы. 1 июнь халыкара балаларды яклау көненә арналган саралар үтте. Уенсык бүләк ит. 1 гимназия укучылары 7 Бөтә Рәсәй ирекмәндәр балаларга акциясына кушылды. Ишәйдәр кәкүк сәйенә сыкты. Күптәрдән көтеп алган байрамы Һабантуй быел 10 июнь Торатау итәгендә удасак. Байрам 11 сәгатьтә башлана. Һабантуйда тантаналы асу сарахында производство алдынгылары тәбрикләнәсәк, төдекләндерү буенча конкурска йомгак яһаласак. Сәгать 12дә байрамның төп сәхнәһендә төрки яшьләренең Урал моңы халыкара конкурс фестиваленең гала концерты старт аласак. Шулай ук сәгать 12дә ат сабышы башлана. Бынан тыш байрамга килүчеләр милли көрәш, югыру, гер күтәрү, кул көрәше һәм башка төр ярыштарда катнаша. Байрам көндезге сәгать 4-тә тамамлана. Һабантуй яланына сәгать һайын җәмәгать транспорты йөриясәк. Автобустар Ишимбай автовокзалыннан кузгалып, кала буйлап 6 ханлы маршрут буенча үтәсәк. 1 июнь халыкара балаларды яклау көне. Ошы туралагы карар 1925 елда Женева калаһында балалар иминлеге мәсьәләләренә арналган Бөтә дөнья конференциясында кабул ителгән. Икенче дөнья хугышынан һоң Парижда 1949 елда Катын-кызлар конгрессы үтә. Унда катнашучылар балаларның бердән-бер бәхет гарантияһы дөньяла тыныслык булдыру турында ант бирә. 1950 елның 1 июнендә 1 тапкыр халыкара балаларды яклау көне билдәләнә. 1 июнь балаларның күңел асы, улар өсөн төрле саралар үткәрү көне генә түгел, өлкәндәргә бәләкәсләренә карата мөмкин тиклем җаваплырак карау, улар турында хәстәрлек күрү кирәклегенең бик мөһим булуын аңлату көне. Каникулның 1 көнендә байрам уңаеннан калала балалар өсөн төрле саралар оештырылды. Был хакта безнең киләһе язмала. Балалар елмаюы, күтәренке кәйеф һәм изгелек менән тулы иң шатлыклы байрамдарның бере халыкара балаларды яклау көне айканлы мөмкинлекләре сикле булган балалар өчен калабызның мәдәният һарайында зур тантана үтте. Ул үз сиратында һәр кемгә балаларның тормышы, сәламәтлеге һәм иминлеге өчен олы яуаплылык турында искәртте. Байрам сарһында «Мир открыт для нас с тобой» дип аталган социаль проектының иң актив агъзаларын бүләкләү тантанаһы үтте. Улар мактау кагызлары һәм истәлекле бүләктәр менән бүләкләнде. Әйтергә кирәк, был проект ситтәрендә педагогтар, волонтерлар, мөмкинлекләре сикле булган балалар һәм уларның ата-әсәләре өчен төрле мастер-класстар, спорт һәм мәдәни саралар үткәрде. Халыкара балаларды яклау көне уңаеннан барлык йыелучыларга яшь артистлар үзләренең сагыу концерт номерларын бүләк итте. Ленин исемендәге майдан был көндә балаларның шат тавыштардан гөр килеп торды. Кискәләр өчен төрле ярыш, уендар майдансыгы эшләнә. Балалар рәхәтләнеп ял итте, йыр биюдәр карап куанды. Уларга эш калдырмайбыз. Бик буйыккан зактарында кайгыларын таратабыз, икесен дә яратабыз. Яшьтәр комитеты балалар өчен яшьтәр һарайында зур байрам оештырды. Теләгән һәр бала был зур байрамда катнаша алды. Кискәләр өчен мастер-класстар, аквагрим студияһы эшләнә. Концерт номерларына бай программа үтәле янле барды. Юла буенча елда узгарылып килгән халыкара балаларды яклауга арналган байрам быелгы елда бик мактыргыс һәм күңелле үтте. Көтеп алган яйгы каникулның 1 көне балаларга байрамсы кәйеф бүләк итте. Алина Садреддинова, Илһам Султанов, яңалыктар сыгарылышы. 2018 ел Рәсәйдә ирекмәндәр йылы дип игълан ителде. 1 гимназия укучылары 7 Бөтә Рәсәй ирекмәндәр балаларга акциясына кушылды һәм балаларды яклау көнендә дәваханала ятучы балаларга уенсыктар бүләк итеп куандырды. Киләһе язмабыз балалар дәваханаһыннан. Калабызның 1 ханлы гимназия укучылары уенсык бүләк ит акциясында катнашты. Акция сиктәрендә улар үзләренең иң яраткан уенсыктарын йыеп балалар дәваханаһына юлланды. Оештырылган сара халыкара балаларды хаклау көненә багышланды. Без балалар менән
Подари игрушку дигән акцияны билдәләнек һәм балалар үзләренең яраткан игрушкаларын китерделәр. Яңа игрушкалар да бар безнең арсеналда. Көндезге стационарда яткан балалар өчен бүген шул игрушкаларды бүләк итәбез. Бұл акция волонтердар йылына арналган. Көндезге стационарда дауаланусы балалар өчен бұл акция бик окшаны. Уларның һәр береһе үзләренә якын уенсыктар алып куанды. Дауаханала ятуысы балаларның күңелен күтәрергә тип килүсе беренче гимназия укучылары уенсыктарды йыюды үзләре оештырган. Өйләреннән иң яраткан уенсыктарын бер дә яләмәенчә килтереп, улар иптәшләренә бүләк итәргә ашыкты. Дети принесли свои игрушки, они поделились новыми или своими любимыми игрушками, узнав, что вот дети лежат в больнице и что сегодня на площади, на празднике они не побывают. Эту акцию мы проводим впервые. Ну вот нас на это навеяло, наверное, объявление года нашим президентом, год добровольца и волонтера. Поэтому идея возникла как-то спонтанно в команде с нашими воспитателями, с учителями. Вот таким образом мы решили отметить этот день и порадовать детей. Гимназия укучылары үзләренең укытучылары менән берлектә оештырган уенсык бүләк ит акциясында катнашып, үзләренең күңел йылыһы менән уртаклашты. Балаларның шат йылмаюы үзе бер куаныс дигәндәй, был көндә стационарда дәваланучы балалар үткәрелгән саранан канәгать калды. Алина Садретдинова, Илназ Биккужин, яңалыктар сыгарылышы. Кәкүк сәйе борын замандан үткәрелгән байрам йолаһы. Катын-кызлар һәм балалар йылдың уңышлы килүен теләп май айдарында яланга сыккан. Ошы көндәрдә Ишәй авылында үткән халкыбызның матур йолаларын тергезүне максат итеп куйган саранан бездән килә репортаж. Һава торышы насар торуына карамастан, кызлар тавы итәге был көн шат тавыштардан, уен көлкенән, йыр-моңдан шаугыр килде. Ишәй авылы халкы борындан килгән матур йола Кәкүк сәйенә сыкты. Бұл байрамда инде Кәкүк сәйен бұл электән килгән зур изге йола. Буны без инде халыкка тергезеп күрсәтергә уйлыйбыз. Безнең Ишәй авылында шундай байрамдар һәр вакыт эшләнеп тора. Без 2009 елда шәҗәрә байрамдары үткәрдек. Артыман 12 елда Һаумагыда авылдашлар байрамы үтте. 14 елда инде без Ирдәр йыенында Ирдәр ир-аттарыбызды барланык. 16 елда безнең Ишәй, Әхмәр, Канакай авылдарының яшьләрен йыеп, яшьләр көне үткәрдек. Һәм менә безнең электән уйланып килгән уй бар ине. Бүгенге көн балаларга арнап без Кәкүк сәйе байрамын эшләйбез. Ен сакха балалар, мал үрси. Мал үрси. Ризык сакха балалар. Иген уңар. Элек башкорттар мәҗүси булган, ягъни улар төрле хайвандарга, коштарга табынып яшәгән. Кәкүк образы борын-борындан башкорт мифологияһында изге кош, шулай ук шомлы, бәләле булып һаналган. Уны ризалаштыру өчен махсус йола Кәкүк сәйе үткәрелгән. Байрамдың төп өлешендә мәктәп укучылары, укытучылар, мәдәният хезмәткәрләре һәм үдешмәкәр артистлар авылдашларына Кәкүк сәйенә сыгу йолаһын сәхнәләштерде. Башкорт фольклорын балларга хыю тәрбияләйм инде. Менә бүгенге көндә бүген бер елда олы кара байрамга Рамазан айы бит инде гаилә елы быел шуга арнап Кәкүк сәйе үткәрәбез. Бу байрамыбыз безнең бигрәк тә балалар өчен. Мәктәптә без бу балалар менән ярты ел әзерләндек. Байрамды оештыруда финанс яктан ярдәм итүгә багымсы Алмаз Сәгадәтов зур өлеш индергән. Ул борынгы йолаларда тергезүдә, ярдәм итүдә үзенең изге бурысы итеп һанай. Мой отец с этой деревни. Всегда были важны башкирские традиции, башкирские обычаи. Хотелось бы всегда это сохранить, чтобы все это всегда существовало в Башкирии, потому что я старался быть всегда патриотом Башкирии. Шулай ук был көндә Салават калаһының Батыр хәрби-патриотик клубы уктан ату, кул көрәше, гер күтәрү, Калашников автоматын һүтү һәм кире йыю буенча ярыштар һәм мастер-класслар оештырды. Төрле милли уеннарда ла үзенең осталыктарын һанап карарга теләүчеләр табылды. Бәүлеп торган баганала йөрү, ток көйеп ярышау, көршәк вату, көянтә менән һыу ташау һәм башка саралар бик янлы үтте. Унда өлкәннәр дә, балалар да бердәй ихлас катнашты. Ярышта еңүчеләр истәлекле призлар менән бүләкләнде. Халык байрамдан канәгать калды. Лилия Хәсәнова, Арсен Рахманғолов, яңалыктар сыгарылышы.
7 июньдә Мәскәү вакыты менән көндезге сәгать 12-лә Рәсәй президенты Владимир Путин тура эфирда халык һораударына яуап бирәсәк. Кремльдең рәсми сайты хәбәр итеүенсә, һораударны телефондан шылтыратып, SMS яки MMS хәбәр ебәреп, шулай ук сайт яки махсус мобиль кушымта аша бирергә мөмкин. Тура бәйләнешкә мөрәҗәгатьләр бәйләнештә һәм классташтар социаль селтәрләре менән кулланучылардан да кабул ителә. Хәзер республика хәбәрдәре тураһында. Әсәлек капиталы мөмкинлектәре киңәйтелде. Хәзер уны яңынан кредитлау өчен файдаланырга мөмкин. Рәсәй Федерацияһы премьер-министры Дмитрий Медведев вице-премьерлар менән кәңәшмәлә ошо хакта хәбәр итте. Хөкүмәт рәисе хәзер әсәлек капиталы аксаһын бынан алда торлак хатып алу яки төзү өчен алган кредиттарны кабаттан кредитлау өчен файдаланырга мөмкин булуы хакында искә төшерде. Ләкин был әлеге финанс бурыстары икенче яки артабанга балалар туганга тиклем булган осрактагына гамәлдә дип хәбәр итте ТАСС мәгълүмат агентлыгы. Башкортстан гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хәбәр итеүенсә, Башкортстанда давыл хәвефе һаклана. 5-6 июньдә республикала елдің тизлеге секундына 23 метрга тиклем көсәюе мөмкин. Башкортстандың тирә-як мөхитте күзәтү идаралыгы мәгълүматларына ярашлы, был көндәрдә төбәк биләмәһендә яшенле ямгырлар көтелә. Ашыгыс хезмәттәре республикала яшәүчеләргә хак булырга, агаслар, электр сымдары, реклама такталары һәм ныгытылмаган конструкциялар янында тормаска кәңәш итә. Автоһәвәскәрләр парковка өсөн хәвефлерәк урындарда һайларга кәрәк. Транспортта агаслар, коймалар, реклама баннерлары, электр терәктәре янына куймагыз. Шулай ук автомобильдәрне бина стеналарына терәтеп куярга ярамай, чөнки кыектан шифер, башка предметтар төшеүе ихтимал дип искәртә министрлыктың рәсми сайты. Ошының менән безнең сыгарылыш тамам, безнең иҗади төркем һеҙҙең менән киләһе осрашҡандарға тиклем хушлаша. Һау сәләмәт булығыҙ. Батыр физкультура һауыҡтырыу комплексы сәләмәт тормош яҡлылар сафын тулыландырға саҡыра. Һеҙҙең өсөн бассейн, тренажер һәм спорт залы, теннис корты эшләй. Төрлө юнәлештәге фитнес программалары буйынса шөғөлләнергә мөмкин. Прокатҡа велосипед, скейтбордар бирелә. Белешмәләр өсөн телефон 296 38.